Бірінші мәгълүматны Шүпрәледән әзерләдек. Онда Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты һәм Чувашия Республикасы Дәүләт Советының Социаль сәясәт һәм милли мәсьәләләр комитетының уртак күчмә утырышы узды. Бу хакта тулырак киләсе язмада. Эшлекле чара башланыр алдыннан парламентарийлар яңа Уби һәм Иске Шүпрәле авылларында мәдәният йортлары эшчәнлеге белән танышты. СССРның элеккеге авиация сәнәгать министры Петр Демидевның Россиядагы бердән-бер музее әлеге районда урнашкан. Моннан тыш биредә Татарстанның танылган фотографы Рамил Галинең фотокүргәзмәсе ачылды. Авыл мәдәният йортлары инде күптәннән иҗтимагый һәм мәдәни тормыш үзәкләренә әверелде дип белдерде Ленар Хакимҗанов. Утырыш Татарстан һәм Чувашия парламенты башлыклары Фәрит Мөхәммәтшин һәм Леонид Черкасов катнашында узды. Шушы очрашулар милли мәсьәләләрен күтәреп, традицияларын искә алып, без күп милләтле халкыбызны берләштерәбез, якынайтабыз. Аңлыйбыз аларның да теләкләрен, тыңлыйбыз һәм күрше парламент депутатлары үзләренең эшләре белән бу мәсьәләдә безнең белән уртаклашалар. Чувашия Дәүләт Советы рәисе шулай ук Татарстан җитәкчелегенә чуаш халкының телен һәм мәдәниятен саклауга зур игътибар биргән өчен рәхмәт әйтте. Я считаю, что границы нас не разделяют. Вот эта граница между Татарстаном и Чувашской республикой, она нас сближает. Самые близкие для нас это татары, с кем мы всегда, у кого берем мы опыт работы, с кем делимся с удовольствием с опытом. Татарстанда һәм Чувашиядә парламентара хезмәттәшлекнең ныклы традициялары барлыкка килде. Шул исәптән профильле комитетлар дәрәҗәсендә дә Ләлә Зайнуллина, Дмитрий Второв, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары.